Яңалык алып келген спектакль Кәрим Тинчурин исемендәге театр Сейдеш йокысызлык исемле яңа әсәрне сәхнәгә чыгарды. Лабиринт жанрын татар тамашачысы ничек кабул иткән? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, шуннан да лабиринт жанрына башта ачыклык кертик әле. Һәм ни өчен мондый әсәрне сәхнәгә куярга уйладыгыз икән? Курку юк идеме? Чөнки татар халкында бит ниндер яңалыкка барыбер шикләнебрәк карыйлар башта. Фәнис әфәнде. Қорқу yok идеме дегеннен қорқып тұрсаң бір нәрсе барып шықмай. Ниндейдір яңалық та һәм Сейдешнің 120 еллыгы бит. Ол инде Кәрим Тинчурин белән бергә кулга кул тынышып, татар музыкаль театрын ясаган кеше. Шуңа күрә менә мондый алымны алып китү инде бер яктан ул бик кызык та, икенче яктан артистларыбызга да, үзебезнең режиссерларга да тәҗрибә, тамашачыга да тәҗрибә булачак. Һәм безнең театрның бүтән җирләрендә йөреп чыкканнар юк бит әле. Артистларның гына түгел, тамашачының һәм төрле җирдә куйганнар да юк, артистларның алай ук киң җәелеп дип әйтим. Шуңа күрә бик кызык кына әйбер килеп чыкты. Бер яктан кыенлыклар да булды дип әйтәсе килә. Нәрсә дигәндә безнең бинабыз тарихи бина. Аны отып җимереп булмый. Шуңа күрә менә режиссер Резида былай эшләп карыйк, былай тик, тегеләй тик дигән уйлар бик күп иде, зур иде. Ләкин утырып сөйләшә, аны бер нәтиҗәгә китереп, теге бинага да зыян китермичә, бөтен җирне дә күрсәтерлек итеп, шулай итеп менә ясап чыктылар. Аңлатып китик әле, Резида. Менә ниндирәк фикерләр бар иде? Моңа кадәр шулай иммерсив әсәрләр карадыгызмы? Менә нәрсәгә нигезләнеп башкардыгыз сез әлеге әсәрне? Иммерсив спектакльләрдә булганым юк иде. Безнең бит инде Казанда да андый тәҗрибәләр булды. Башкалада да андый тәҗрибәләр бар. Әмма мин махсус бармадым. Махсус карамадым, чөнки бик курыктым, ниндидер бер бәйләнешләр үзем өчен бәлки кирәкмәгән бәйләнешләр табырмын дип курыктым. Демәк, сез чиста биттән, моңа кадәр бер нәрсәгә дә нигезләнмичә, шундый әсәр тудырдыгыз, шулаймы? Әсәр тудырдыгыз дип монда без Луиза белән аны ярты ел буе әзерләдек һәм аның менә Фәнис әйткәнчә 17 сценарий булды. Һәм 17 сценарий бу набросоклар гына түгел, тулайым төрле вариантлары булды. Һәм без инде Луиза белән без нәкъ безнең өчен Сейдеш биографиясында нинди моментлары безнең өчен мөһим икәнлеген туплагач, шуннан соң гына менә окончательный менә шундый вариант, менә нәкъ шуның турында сөйләргә кирәк икән бүген безгә дип менә шундый вариантка килгәч, күңелебез тынычланды. Луизга да сүз бирик, шуннан да бик зур эш башкаргансыз. Нинди каршылыклар тудымы да? Менә булды, җитте дигән вакытлар булмадымы? Булды, җитте дигәндә ул эшләмибез дигән моментлармы? Юк, эшләмибез дигән момент ул бер һич кенә дә булмады. Менә Резида әйткәнчә, 17 вариант дигәндә каршылык дип әйтмәс идем. Бу безнең дә үзенә күрә шундый трансформация кичерү, үсеш этаплары булгандыр, үзебезнең эчке рухыбызны үстерү этаплары булгандыр. Безнең беренчесе бик киң вариант иде. Иң беренче языла башлаганда ул шулкадәр бөтен эпоханы, бөтен шәхесләрне үз эченә туплап бетергән һәм ахыр чиктә без бик минималистик, бик кристалләшкән вариантка килдек. Һәм ул сүзләр ягыннан да, текст ягыннан да бик ничек дип әйтик, тыгыз. Ул үзебез өчен дә куйган максат, менә ул текст зиңләп торсын. Ул аның һәрбер текстның һәрбер сүзе артында үзенә бер портал ачылсын, шырга, шәхесләргә карата портал ачылсын дигән максатны куйдык үзебез өчен. Ни дәрәҗәдә ирешкәнебезне ансын инде тамашачы бәяле. Сейдешевның аерым аңа тукталырбыз әле тапшыру барышында. Әле һаман да аңлатма бирмәдек тамашачыларга. Үзе бәлки сез әйтерсез, иммерсив спектакль дигәндә нәрсә ул? Һәм без бит әйтеп киттек монда шул ук лабиринт жанры дип. Менә сез тамашачы буларак, моны инде үз күзләрегезнән күргән кеше буларак аңлатып китсәгез иде. Мындай бина буйлап йөри торган спектакль
Димәк, башыннан килгән кешеләр керә, нәрсә алар, кайда, нинди мөхиткә чума? Монда бит инде аңлавымча, алар шул ук спектакль мөхитенә һәм рухына килеп керүгә гадәти спектакльләр нормалы буларак. Гардеробтан аларны каршы алалар һәм менә шулай әкренләп бөтен бина буйлап аларны озатып йөриләр. Төрле урыннарда, төрле локацияләрдә, төрле шул ук тамашаның өлешләре бара инде. Мондый әйберне беренче Камал театрында чыкты инде ул. Театраль сәяхәт дип бара. Ләкин аларның аны бродилка дип әйттеләр, алар журналистларга ниндидер бер подсказка бирмәделәр. Татарча исеме булмады, һәм ул бродилка булып калды. Ничектер бу юлы менә лабиринт сүзе ул миңа бик ошады. Алар сразу менә исем бирделәр. Жанр исеме бирелде һәм аны лабиринт дип атап, иммерсив спектакль буларак ул бик иммерсив та түгелдер. Иммерсив ул аңлавымча бер үк вакытта төрле җирләрдә тамаша бара, ә монда все-таки бер урында гына бара ул, бер җир генә йөрибез. Миңа нәрсәсе иң ошады, аның Тинчурин театрында яңа форма, ләкин иң ошамаганы миңа музыка җитмәде. Сәйдәшев та киресенчә әле музыка. Сәйдәш, ләкин анда музыка әз иде һәм күп җирләрдә булдыгыз, ләкин сез шушы оркестр чокырын карарга да мөмкинлек бирмәгез. Бу театрда бит Сәйдәш үзе эшләгән чокыр бит инде ул. Менә Камалдагысы түгел, нәкъ менә сездә бит менә шушы Тинчурин театрында шушы чокырда Сәйдәш үзе эшләгән. Бәлки бу уйлар өчен җирлектер һәм киләчәктә ничегрәк кагыйдәләр аркасында анда керергә бик булмады анда. Карарга булса мөмкинлек бирә ала идегез, наверное. Ну менә миңа шушы әйбер җитмәде һәм миңа музыка җитмәде. Ну анда тамашачылар шушы оркестр чокырының өстендә утырдылар. Шулай дип әйтергә була. Әлбәттә, бәлки башкаларга җиткәндер, ул бәлки минем генә хисләрем булды. Һәм барыбер яңалык бит бу татар халкы өчен аларны ничек уйлыйсыз? Чыннан да тамашачы кабул итә алды микән моны? Әллә бездә барыбер баштан җитер шикләнебрәк карыйлар микән моңа? Мин үзем тамашачы буларак та анда килеп керүгә, әлбәттә, бу минем өчен яңа форма иде. Чөнки менә Резидә әйтмешли, минем дә иммерсив спектакльләрдә дә булганым юк, лабиринтны да күргәнем юк иде үземнең. Формасы ягыннан бу чыннан да тамашачы өчен бер яңа тәҗрибә. Ул тамашачы өчен дә бит инде ул ниндидер сәнгати тәҗрибәләр алып тору кирәк. Үзенең аның эчке дөньясы өчендә рухи азык итеп. Аның эчтәлеге ягыннан миңа калса ул бик милли, таныш. Әлбәттә, монда сюрреалистик сурәт тудырыла. Шушы чорның Сәйдәш яшәгән менә шушы 54 ел гомернең 20-нче гасырның беренче яртысының сюрреалистик сурәте. Һәр сәхнәсендә ниндидер бер сурәт, шуның ниндидер бер шул чорның бер ягы ачыла бара. Һәм ахырга тулы бер картина кырылып бетә. Менә бу җәһәттән тамашачы Сәйдәшнең бөтен фаҗигасын ничектер аңлап, күреп, тоеп чыгадыр дип уйлыйм мин. Шул вакытта һәм алар инде тамашачы минем бер киңәшем бар тамашачыларга. Иң элек безне музей хезмәткәрләре каршы ала бит инде гардеробтан соң. Һәм алар безгә Сәйдәшнең кыскача биографиясын, тәрҗемәи хәлен сөйләп бирәләр. Менә шул вакытта 21-нче гасырда без теге бик озаклап ниндидер текст тыңларга күнекмәгән, бигрәк тә театрга килгәч, менә шул вакытта игътибарлы итеп тыңларга кирәк. Һәр детальне, чөнки һәр деталь соңыннан үзенең урынын таба әсәрдә. Күргәнегезчә, журналистлар барыбер бәйләнер урын табалар, ничек кенә ниндидер сценарийлар ясагыз да, нәрсәләр әзерләсәгез дә. Һәм актерлар безнең шулай ук үз фикерләрен әйттеләр. Кызганычка монда инде эш булу сәбәпле һәм әлеге спектакльгә әзерлек кую сәбәпле килә алмадылар. Әйдәгез шуларның берсе Рөстәм Гайзуллин да тыңлап үтегән, аннары дәвам иттерербез. Мин мәсәлән, үземдә кайбер мизгелләрне үзебезнең сәхнәдәге локациядәге мен режиссерга да әйттем, менә премьера уйнаганнан соң гына тамашачының реакциясын күреп кенә, тоеп кына, энергетикасын сизеп кенә аңлап бетердем, миннән нәрсә таләп ителгәнен актер буларак. Һәм инде икенчедән тамашачылар фикере, алар әлбәттә төрле, әйтик, менә иң теге еш ишетелә торган ике фикер юнәлеше, алар була бит я яхшы, я начар. Анда мин сезгә ике яхшы юнәлешне әйтәсем килә. Мәсәлән, әйтик, кемдер әзер килә, әлеге шәхеснең, Салих Сәйдәшевнең иҗатын, тормышын, тирәнтен белгән кешеләр
Айруша шумып барылар әлеге спектакльне. Кемдер инде белмичә әзерлексез килгән очракта да бу төп максатларның берсе режиссер һәм автор тарафыннан куелган. Бу инде спектакльне караганнан соң кайтып үзеңнең гаиләңә, якыннарыңа, балаларыңа әлеге дахины таныштыру, аның иҗаты белән, аның музыкасы белән таныштыру һәм үзеңә тагын бер кат әйтик, менә модалы сүз плейлистта Сәйдәшев музыкасы барлыкка килә икән, миңа калса максатларның берсе үтәлгән була. Күргәнебезчә, монда күп кенә факторларга игътибар итәргә кирәктер. Аңлашыла, музыка дип монда тулы бер команда эшли бит әле, автор белән режиссерна түгел. Риза ханым, менә сез хореограф буларак, шулай ук нәрсәләргә игътибар иттегез. Сезнең бурыч тора идеме үз алдыгызда, нәкъ менә аның биографиясын өйрәнү, шулай ук башка ниндер күренешләргә, тарихи моментларга, анда ниндер авторларга игътибар итү. Менә сез ни дәрәҗәдә әзерләндегез? Әлбәттә, тарихын белү кирәк, бию алдыннан Резида белән обсуждать итеп, нинди стилистикада булуын, төш, бу пластик аша, ничек дип әйтим, актерларны пластик аша шушы идеяны чыгару үзе бер улы эш иде. Сезнең өчен, мәсәлән, нинди яңалыклар булды? Башка элеккеге спектакльләр белән чагыштырганда, монда менә ниндидер үзем өчен яңалык ачтым дип әйтә алырдай мизгилләр булдымы? Әзерләгәндә. Андый бик булмады, чөнки без Резида белән, Луиза белән карурман эшләгән идек. Шуның өчен миңа бу стилистика бик якын, таныш, и актерлар да мине беләләр. Шуның өчен бик кыенлыклар булмады, алай дип әйтә алмыйм. Монда бит әле тагын бер үзенчәлек бар. Фәнис әфәнде, кыскача гына әйтеп китик, безнең рекламага китер вакыт җитте. Менә әгәр дә кешеләрнең һәм тамашачыларның санын алабыз икән, монда бит ялгышмасам 14-15 кеше өчен генә куела бу. Менә бу яктан котлау, нинди котлау мизләр? Монда бит әле финанс ягында карарга кирәктер. Бүтән әйберендә финанска ялгап булмый, ләкин шуның өчен дә без аны 3 тапкыр куябыз көнгә. Ул сәгать 12-дә, сәгать 4-тә һәм сәгать 18:30-да була. Һәм аның бәяләре дә төрле. Берсендә 500 булса, берсендә 700, берсендә 900. Ләкин теге бердә юк түгел, финанс ягыда шулай итеп әкренләп аклана чыган. Димәк, бу сезнең өчен яңалык та, әле күпмедер дәрәҗәдә эксперимент, ә менә эчтәлек турында рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыру. Без бүген яңа әсәр, яңа пьеса һәм яңа гомумән жанр турында сөйләшәбез. Сәйдәш йокысызлык дип атала. Менә Сәйдәш образының да күчек инде. Шуннан да монда юбилей белән генә бәйле түгелдер бу. Монда нәрсәләргә игътибар итәргә тырыштыгыз. Монда бит әлеге бер генә кеше шәхесне дә күпме кеше гәүдәләндерә. Менә аларны уйладыгызмы, эшләгәндә нәрсәләргә шулай ук басым ясарга тырыштыгыз? Нәкъ менә әлеге эчтәлеккә кертер өчен, Луиза. Сәйдәш образын караган вакытта безнең өчен Сәйдәшне өйрәнә башлагачтан иң беренче чиратта без аның төрле яссылыклардан карарга тырыштык. Һәм иң гаҗәпләндергәне Резида белән икебезне дә шул булды. Менә Ландыш әйтеп китте, 54 ел гомер эчендә инде шәхес булып формалашкан, ул бит иртә формалаша. Шәхес булып формалашкан шуның 40-45 елы эчендә Сәйдәш үз чорындагы бер генә шәхескә карата да, бер генә шәхес белән дә каршылыкка керми. Бер генә шәхескә карата да яман сүз әйтмәй, бәхәс, дискуссиялар куертмый. Ләкин шуңа да карамастан бу шәхес шул кадәр дәрәҗәдә үзенең затлылыгын саклап кала. Һәм тирә-юнендә кешеләр өчен шундый затлылык символы булып кала. Менә безнең өчен Сәйдәшнең иң беренче чиратта шул яссылыктан күрү бик мөһим булды, әһәмиятле булды. Бу үзегез беләсез шундый чор һәм шундый катаклизмнар вакыты, анда иң беренче чиратта үзеңнең шәхсеңне дә, иҗатыңны да һәм йөз аклыгыңны да саклап калу ул бик авыр
булгандыр дип уйлыйм. Һәм Сәйдәш тирәсендәге шәхесләр аша башлагачтан без аны аңладык. Без Сәйдәшне бер генә яссылыктан күрсәтә алмыйбыз. Һәм менә музыкаль яктан җавап биргәндә дә мин әйтәсем килә, нәкъ менә аның шәхес буларак олылыгы һәм иҗатының олылыгы, чисталыгы, сафлыгы аша безнең күрсәтәсебез килде. Үзебезнең чор кешеләренә ни дәрәҗәдә без бүгенге чорда үзебезнең гармоник башлангычыбызны, гармониябызны саклый алганбыз. Ни дәрәҗәдә без күңел, йөрәк дәрәҗәсендә сөйләшәбез. Һәм миңа калса Сәйдәшне менә төрле яссылыклардан күргән хәлдә дә бер олы, саф һәм шундый чиста образга килгән кешеләр, алар аның шәхесенә тирәнрәк күмелергә теләячәкләр. Күмелгәннәр микән сорыйгалар Рузиләдән, тамашачыдан, менә шуннан да шәхес буларак ача алдыгызмы? Мин әлбәттә Сәйдәш турында укыганым белә идем инде. Тамашачы буларак, тамашачы буларак, мин аны беренче чиратта миңа ничектер башта Сәйдәшнең саташулары дип кабул ителә. Беренче менә гади карашка, соңыннан уйлый башлагач, әлбәттә аңа килеп җитәргә мөмкин, ләкин гади тамашачыга ул бер караганда шул Сәйдәшнең саташулары гына булып барды һәм булай бару дөрес микән? Аңа ниндидер бер подсказка бирергә кирәк микән тамашачыга? Ул музей хезмәткәрләре ул аңлавымча декабрьдә генә булды. Хәзер дә бармалар. Хәзер безнең менә бүген юк бит әйеме? Артист таныштырды. То есть таныштыру бар. Таныштыру бар. Чөнки миңа ул хезмәткәрләр без декабрьдә генә булабыз, аннары булмыйбыз дип әйткәннәр. Юк, хәзер менә күчермә күргәзмәне куйдылар. Менә бүгенге көндә артист сөйләде һәм минем үземә менә шәхсән бик бүлмәдем микән сүзегезне. Минем үземә бик мөһим булды спектакльдән чыккан бөтенләй әзерлексез тамашачының шуннан соң менә бу башлангыч чордагы белән экскурсия вакытындагы детальләр белән спектакльдәге детальләрне укмаштыра, катнаштыра алуы һәм алар үзләренә нәрсәдер алды дип уйлыйм. Һәм инде ул бит әле аның лабиринтның тагын бер шундый ягы да бар, ул үзенә күрә башваткыч. Кеше үзенә ул детальләрне шишәргә тиеш һәм монда тагын сүз барадыр, менә финанс ягын әйттегез, ләкин Резидә белән безнең тагын бер бурычыбыз, үзебезнең алдыбызга куйган бурыч булгандыр дип курыкмыйча әйтә алам. Бу эстетик яктан һәм әзерлек ягыннан тамашачыны тәрбияләү һәм үстерү өчен дә әһәмиятле дип уйлыйм. Резидәгә дә сүз бирик әле. Менә шуннан да сораулар калырга тиешме һәм моны куйганда сез шулай ук милли үзенчәлекләргә игътибар итәргә тырыштыгыз. Менә актерларны сайлаганда, мәсәлән, аларга җиткерүдә әлеге әсәрне беренче принцип нинди иде? Минем иң яраткан комментарием тамашачы чыккач, алар миңа киләләр дә, сеңлем, менә анда бер җирең бар, мин аны аңладым. Башкалар аңлар микән? Һәм менә шулай итеп, барысы да килеп әйтеп чыга. Димәк, безнең төп бурычыбызга без ирешкәнбез. Без бу подсказкаларны диекме, милли кодларны бөтен җирләргә дә куеп чыгып, һәрбер кеше үзенчә аңлап, аңламаган кеше эмоция белән тоеп, эмпатия тудырырга тырышу. Минемчә, менә төп бурычыбыз шул булгандыр. Әлбәттә, инде монда тәрбияләү мәсьәләсе дә бардыр, әмма театр бит ул тәрбияу турында түгелдер. Ул ниндидер хәзер бик модный сүз, эмоциональ интеллектны развивать итер өчен беренче чиратта аның максаты шулдыр минемчә. Монда актерлар турында да әйтеп китик инде, баш роль бармы һәм ничегрәк сайлау барды? Юк, монда баш роль дигән әйбер юк. Гомумән актерлар өчен бик зур стресс булды бу әйбер. Әлбәттә, беренче укылыштан ук без бәлки өлкән буын артистлары кабул итмәс, яшьләр инде алар бит более гибкий кешеләр, шуңа күрә алар ничектер тизрәк бу мөхиткә кирип китерләр дип уйлаган идек, әмма дә беренче укылыштан соң иң беренче әйткән кеше менә Луиза булды ул укылышта, Ләлә Паминуллина. Бу инде безнең өлкән буын артисткабыз һәм ул беренче укылыштан соң мин барсын да аңладым, мин бу әйбердә бик катнашасым килә диде. Яшьләр барсы да теге
ничек булыр икән дип бик шикләнеп карадылар. Алар гомумән менә инде икенче тапкыр куйганда ук бик теге шикләнеп карыйлар мин куйган әйберне. Аннан соң Нәкъ менә шундый куркуларның берсен актерларның берсе Артем Пискунов та җиткерде. Тыңлап үтик әле. Бик кирәк спектакль артистлар өчен бигрәк тә, чөнки бу ниндидер артистны уңайсыз урыннарга, уңайсызлый артистка, артист ничектер үзен иркенрәк тотырга тиеш бу уңайсыз урында, бу аның өчен тренинг кебегрәк. Беренчедән, икенчедән, әлбәттә мондай бер әле безнең театрда куелганы юк. Яңалык дип әйтергә кирәк. Әле татар халкы өчен дә бу яңалык. Әлбәттә Казанда инде мондый спектакльләрнең куелганы бар. Ләкин барыбер яңалык дип атарга кирәк. Монда аңлашыла, тыңлаганнар да шул ук режиссерны да, менә хореограф буларак сезнең хыялларыгызны, сез уйлаган барлык максатларны сәхнәгә чыгарып, тормышка ашырдылар дип әйтеп буламы актерларны? Әлбәттә. Һәм сез нәрсәләргә менә шулай игътибар иттегез? Монда әлбәттә барысы да идеаль була алмый бит инде. Сез дә шулай инде тәнкыйть ягыннан да карагансыздыр аларга. Ансы бар. Актерларның шундый ничек дип әйтим, син куйган әйберне алар үзләренчә биеп күрсәтәләр. Аның үзенең шул бер яхшылыгы да бар. Бер карасаң, бер караганда. Киләчәктә ничек уйлыйсыз, Ландыш, сезгәдер бу сорау. Менә мондый төр әсәрләр дип әйтик, мондый төр пьесалар куелырга тиешме? Татар халкына бу кирәкме? Һәм ниндирәк юнәлеш алыр икән, бәлки әлеге пьесадан соң? Менә минем өчен бу спектакльнең менә Тинчурин театрында куелуы бик символик мәгънәгә ия. Кайчандыр Кәрим Тинчурин үзе дә, Салих Сәйдәшев та татар театрының башында торучылар буларак, алар үзләре тудырган театрның менә шулай киләчәктә төрле юллардан үсеш алып карарга мөмкинлеген күзаллаганнардыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу аларның юлын дәвам итүдәдер дип ышанам. Фәнис әфәнде, сез ничегрәк уйлыйсыз икән? Менә шуннан да безгә мондый яңалык, яңа сулыш кирәкме ул? Һәм ниндирәк юнәлешләрдә тагын алга таба алып барырга кирәк булыр? Менә дөрес әйттегез, кирәк. Тиеш түгел, кирәк. Без аны башта уйлаган инде бу Сәйдәш музеен да кушып, бергәләп эшләрбез дип, андагы ул бинаны да кулланып. Ләкин теге ачылып бетмәгәч, шундыйрак хәл булды. Һәм Сәйдәшнең утырган һәм иҗат иткән урыны аның безнең театрда. Ул урын бар ул. Без аны менә ремонтлап, ул бүлмәне Сәйдәш бүлмәсе итеп, Тинчурин белән икесенең бүлмәсе итеп чыгарга исәп тотабыз. Мондый әйберләр кирәк, мондый гына түгел, төрле алымнар белән эшләргә кирәк. Төрле яктан җәйләргә тиеш. Артистларга да ул үсеш була, безнең режиссерларга да үсеш була ул. Һәм тамашачыга бик зур үсеш. Һәм Рүзилә, җитеп бетте микән менә шул музейның кушылуы, Сәйдәшне тарихи ниндер мөхиткә чумдыру, менә бу барлык факторларны бергә берләштерү, сезнеңчә шулай ук әсәрне ничектер байтып җибәрә? Монда бит каршылыклар һәм проблемалар да бар. Теләгәнчә бер төрле күрергә телибез без. Шундыкта барыбер киртәләр тумыйча тормый. Менә әйтеп торалар бит әле, 17 тапкыр үзгәртергә туры килде дип, эчтәлегендә хәтта. Әлбәттә, булырга мөмкин иде. Иң мөһиме артистлар әзер иде. Алар шынлап та менә без авторлар теләгәнне җиткерә алдылар. Һәм иң зур плюсы артистларның уенымында. И тагын бер зур плюсы менә театрның шушы әйбергә әзер булып торуы һәм ул спектакльне аларның үзләре яратуы. Мөгаен ул әле музей әле өлгерер, чөнки бу спектакль репертуардан төшмәс дип уйлыйм мин. Һәм аңанчы өлгереп, бәлки киләчәктә шушы спектакльне карагач без аннар музейга да кирип китә алырбыз. Һәм нәтиҗә ясауны автор белән режиссерга бирик. Резидә, менә сезнеңчә мондый яңалыкны сәхнәгә чыгару һәм спектакльне куюда нәрсә таян тасылырга тиеш? Менә гомумән хәзер яңалык дидек, форма дидек. Хәзер театр сәнгатендә бу форма артыннан куу бу табигый әйбергә әйләнде. Һәм шуңа күрә мин бу спектакльне ниндидер яңалык жанр ягыннан да, форма ягыннан да яңалык итеп кабул итмим. Бәлки ул безнең театр өчен яңалыктыр, әлбәттә, әмма гомумән театр сәнгате өчен бу яңалык түгел. Безнең өчен төп
төп максатыбыз Сәйдәшевне менә шулай итеп күрсәтү, менә шундый ягын ачу һәм Сәйдәшев эпохасын тою. Һәм Луизага да бирек сүзне. Шуннан да менә монда әлеге әсәрне сәхнәләштерүдә, аның текстын язуда дип әйтик, һәм гомумән тамашачының кабул итүендә сез нәрсә таянытасыз булырга тиеш? Менә һәр вакытта да иҗатчы өчен иң беренче чиратта ул үзеңнең җаның, йөрәгең белән килешеп эш итү таяну ноктасы булырга тиеш дип исәплим. Һәм тагын бер нәрсәне әйтәсем килә, менә без инде хәзерге көндә Сәйдәшләр чорын һәм Сәйдәшләр чорындагы шәхесләрне чын мәгънәсендә үзебезнең яшебездән, тәҗрибәбездән торып бәяләргә һәм үзебез белән үзебезнең йөрәгебез аша үткәреп, кичереп карарга өлгереп җиттек дип уйлыйм. Таяну ноктасы шул минем өчен. Һәм чыннан да мондый төр спектакльләр миңа калса татар халкында да һичшиксез үз тамашачысын табачак. Иң мөһиме, яңа жанрларда да милли үзенчәлекләр саклансын иде. Исәнлектә күрешергә язсын.